Сабантуйларның бетінде бірінші улдуслашу, туғанлашу, аралашу байрамы. Шул ук вакытта спорт чараларына, бик күп төрле уеннарга бик бай инде, элегелектән килгән аның традициялары. Но алайда безнең көрәшнең нигезендә, то есть Сабантуйның төп йөзек кашы дип әйтәләр халык телендә, ул да булса көрәш. Көрәш бүгенге көндә бик популяр бит инде. Шөгыльләнүчеләр бик күп, республикада 10 меңнән артык кеше шөгыльләнә аның белән. Әйтәсе килә, беренчедән бәйрәмнәр бик матур үтсен. Ул үткән атнанан уже берничә районда, безнең күрше өлкәләрдә дә Сабантуйлар булып үтте. Инде хәзер бит яңалык буларак тагын бер әйбер әйтә алам мин. Бу инде берничә ел дәвамында бара безнең бит дөнья беренчелеге үтә. Аннан дөнья кубогы дип бүленеп үтә ул. Бу ярышларда безнең быел үтәчәк берсе Ульян Сабантуенда, берсенең үтәчәк 25-ндә Собада менә дөнья чемпионаты. Монда катнашалар безнең республиканың 7 Рәсәй чемпионы булып калган. Ир-егетләре дип әйтик, аннан соң үсмерләр арасында 17-18 яшьлектәр арасында шулай ук 7 кеше Татарстаннан биләшергә чыга. Инде безнең бер ярышыбыз үтеп китте Кубок мирга. Менә Идел Болгар дәүләтен кабул итүнең 1100 еллыгы булган чараларда аның программасына кергән көрәш ярышында. Бу ярыш уже үтеп китте, югары ишкан дәрәҗәдә. Безнең республикадан Яшел Үзән районында туып үскән Фирдус Зайнуллин дигән төп хуҗа, төп җиңүче булып калды. Барысына да уңышлар, Сабантуйларда яшьләргә дә, өлкәннәргә дә, барлык халкыбызга. Бүген конкуренция бик зур. Республикада спортның 131 төре белән шөгыльләнәләр. Безнең республикада 128 федерация эшли. Балаларны 5-6 яшьтән уже көрәш спортның төрләренә, теге уйный торган төрләргә дә көрәш төрләре, алар берничә төрле көрәш төрләренә дә әкренләп тарта башлыйлар. Конкуренция бик зур, шуңа минемчә ул ниндидер тәрбия чарасы булып торырга тиеш. Беренчедән физик тәрбия чарасы булып торырга тиеш ул. Аннан соң икенчедән аралашу, сүземнең башында да әйткәнем инде. Ул кешеләрне дуслаштырырга тиеш һәм ул безне чынтыгы ныклы тормышка әзерләргә тиеш. Шушыны аңлап эшләгәндә көрәшергә теләүчеләр, алар безнең юк түгел, алар бар. Жаңа бигрәк тә кечерәк балалар арасында бик төп инновация бит инде шул балалардан башлана. Алар җырак калып барачагын. Бик күп санлы балалар бу көрәшкә тартыла. Йырак тарихтан килә даннары, дастаннарда яши алыплары. Илгә килгәндә дошманы яулары, билене бирмәде татар уллары. Ал биленнән күтәреп сал, без татарның асыл егетләре. Мәйданы тотабыз бирми билләрне, батырлардан ура илләрне. Батырлар килә, батырлар китә, алмашка килә, лайыклы дәвам, тынмасын җырлар, гөрләсен мәйдан, көч гайрәт иңгән безгә Худайдан. Ал сөлгеңне сал биленә, без көрәшчеләр татар иленнән. Бездә егетләр әле булганда, батырлар бетмәс туган җиремдә. Кайсы яктан дип сорасаң әгәр, без бит Казаннан, Татарстаннан, бабамнардан күчкән бу җигәр. Батырлар килә, бирегез мәйдан, ал сөлгеңне
bizde yigitler elle bolganını batırlar bitmez tuğan jirimde o sülgününü sal bilinne biz küreşçiler tatar ilinden bizde yigitler